Уралда яшәүче татарларның мәдәни тормышы Лилия Шагалиева исеменә тыгыз бәйләнгән. 37 ел элек ул Екатеринбург шәһәренең иң танылган Ялкын халык ансамбленә солистка булып килә. 2020 ел аның иҗаты өчен юбилей елы. Кояштай карашың, жылытсын карасын, сагыштан нәрнегән җаныма. Екатеринбург шәһәрендә иҗат итүче яшьлек ансамбль солисткасы Лилия Шагалиева кайда да концерт уздырырга булдыра. Ашарга пешергәндә тик кенә торып булмый бит инде, узак кирәк, өстәл буенда басып торырга. Әлбиттә җырлап җибәрәм инде. Лилия ханым вакытны дөрес һәм файдалы итеп үткәрергә әти-әнисеннән өйрәнгән, милли ризыклар әзерли, туганнарына һәм якыннарына игътибарлы, шул ук вакытта репетициялар уздыра һәм концертларга әзерләнә. Аның әтисе җырларга ярата, укытучы, Башкортстанның Аскын районындагы Чишмә Үрәкәй авылы мәдәният йорты директоры булган. Лилия Шәмсирахман кызы максатына ирешә, авыл мәктәбен тәмамлагач, Свердлауда шәфкать туташына укый, кияүгә чыга. Ул бер ул игезәк кызлар әнисе. Аның иҗатына битараф булмаган тамашачылар байтак. Лилия Шагалиева Екатеринбургта һәм Свердлов өлкәсендә уздырыла торган фестиваль һәм конкурслар лауреаты. Мин яшәдем шундый уй фикер белән. Мин һәр вакыт әйтә торган идем белеге чакта. Мин врач булам һәм җырчы булам дип. Лилия Шагалиева борынгы татар җырларын башкара. Уралда мондый дәрәҗәдәге үзешчән җырчылар чыннан да бик сирәк күренеш. Буш вакытында үзе өйрәнеп баянда уйный, оныкларын кунакка көтә. Әйтәләр бит, оныклар үз балаларыннан кадерлерәк була дип. Мин элеккеге яшь чакта аны аңламый торган идем. Ул самом деле шулай икән ул. Алар булышалар, киләләр, ах итеп торалар нәнәй дип. Ничек аларны каршы алмыйсың да, ничек узатып калмыйсың. Алардан яшькә башка яшәп тә булмый. Лилия Шагалиева яшьлек ансамбль җырчысы. Аның иҗатын яраталар һәм хөрмәт итәләр. Без бит инде шул яшькә җитүгә карамастан, шул хәтлек береккәнбез шушы коллективка. Шушы яшьлектән башка яшәп булмастыр кебек. Лилия ханым әйтүенчә, иҗат аңа көч һәм тормышында дәрт өсти. Дөрес, үзешчән җырчылар булгач, Уралдагы татар сәнгате әле күп еллар дәвамында үсеш алачак. Ләйсәнә Садретдинова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург.